Ә без уйларга тиеш, ни өчен безнең татар статусын алган татар балалар бакчаларында балаларны чын мәгънәсендә татарча өйрәтү, аларга укыту, тәрбия кылу мәсьәләләре хәзерге вакытта бик четерекле тора. Шуңа күрә мин уйлыйм, быелгысы елда без бу мәсьәләне аерым контрольгә алачакбыз. Контрольгә алу безнең эшчәнлек ярдәм итү мәсьәләсеннән, чөнки кайбер кешеләрнең милли үзаңнарын, милли рухларын һәм милли мәсьәләгә карашларын тагын да әзрәк яхшырту өчен һәм булган кимчелекләрне югалту өчен без бу эшкә барырга тиеш булабыз. Үзебезнең туган телне өйрәтү мәҗбүри һәм телне ярты сәгать эчендә, ел дәвамында бер сәгать эчендә, Бер сәгать ярым эчендә ике сәгать тә шиккә тудыра, өйрәтү һич мөмкин түгел. Шуңа күрә без чит телгә игътибар бирәбез икән, өч сәгать, димәк, туган телләргә дә шундый ук игътибар булырга тиеш. Республика мәктәпләрендә статистик мәгълүматлар буенча бүгенге көндә 188 меңнән артык татар баласы белем ала. Әлеге укучыларның 35 проценты, 58 меңнән артыгы татар мәктәпләрендә укый. Моннан тыш, рус телендә белем бирүче мәктәпләрнең татар сыйныфларында укучылар саны 11 меңнән артык. Әмма, кызганыч ка каршы, күп кенә татар мәктәпләрендә бүгенге көндә белем бирү рус телендә алып барыла. Ә бу исә баланың ана телендә фикерләү дәрәҗәсен кими, татар теле фән буларак яшәү өчен шартлар чикләнә дигән сүз. Кайбер районнарда, татар районнарында да, район үзәкләрендә дә татар статусы мәктәпләрдә күбрәк русчага күчеп баралар һәм татар телендә переводной дип әйтик инде, татар теленә күчерелгән дәреслекләрне гә заявкалар бирү кими. Бу, моның буенча безнең анализлар бар, без аның буенча аерым эшләр, сөйләшүләр алып барырбыз, очрашулар үткәрербез. Шуңа әйтәсем килә, гомумән алганда, ата-аналар белән эшләгәндә, аннан соң Җәмәгатьчелек белән эшләгәндә, халык белән эшләгәндә, телевидение, радио, массакүләм мәгълүмат чаралары аша эшләгәндә, һәрвакытта кулыңны күтәреп, бөтен нәрсәгә ризалашып һәм үзеңнең булган фикереңнән кире кагып эшләү урынлы түгел. Кем үзенең булган фикереннән кире кага, кире читләшә, яисә отказ бирә дип әйтик инде, димәк, аның ахыры бик яхшы бетмәячәк. Шуңа күрә бу әйберләрне сез уйлап эшләсәгез иде. Бүгенге көндә татар теле укыту шактый катлаулы, чөнки укучылар һәм әти-әниләр алдында бик катлаулы бурычлар килеп басты һәм балалар, әлбәттә, Бу ана бу телне ана теле буларак сайлау алдына куелгач, катлаулы проблема алдына килеп бастылар. Һәм, әлбәттә, телебезне саклап калу өчен татар теле укытучыларына бик күп вазыйфалар йөкләнде. Һәм шушы вазыйфаларны җиңеп чыгу өчен без төрле алымнар кулланып, дәресләребезне кызыклырак иттереп, проект алымнары, төрле чаралар һәм төрле ысуллар кулланып эшләргә тиеш булабыз дип уйлыйм. Ну, в первую очередь, это, конечно же, семья, да, это же, как говорится, первая социальная группа, в которой человек находится. Само собой, семья, родители, да, не зря же говорят там родной язык, это а, а также, конечно, сейчас дети же современные, это само собой интернет, вот, и другие там медиапространства надо использовать татарский язык, популяризировать его с помощью приложений каких-то там, там, я не знаю, фильмов популярных. То есть обязательно надо быть в тренде. То, что у нас, допустим, в мире и в России происходит, то же самое надо на татарский язык переводить. Вот так вот. Только таким образом, я думаю, можно сейчас молодежь заинтересовать. Особенно самых младших, я имею в виду. Вот так вот. То есть везде должно быть присутствовать должен татарский язык. То есть визуальный текст везде должен быть. Хәзер менә министрлар да сөйләделәр, что бар программалар, бар китаплар, ә сәгатьләр юк. Сәгать юк, сәгатьне каян алырга да юк. Без 6 көн эшлибез атнасына, чтобы татар телен югалтмаска. Татар теле булсын өчен 6 көн эшлибез. 5 5 көнгә күчәлмибез. И ну авырлык шунда. И без урыс арасында торабыз, урыс теле основной бездә. Без үзебез уже үз телендә бик авыр сөйләшәбез. Шуңа күрә безгә шул кыен. Берәр сәгать татар теле, бер сәгать әдәбият. Атнасына. Икенче класстан тугызынчы класска хәттек. Бүтән э, күбрәк булмый. Юк сәгатьләр. Әз, бик әз. Вот шул безнең кыенлык. Федеральный учебный план базисный бар бит. Анардан чыгып булмый. Шуңарга күрә безгә безнең хакта гына федеральный базисный учебный планны берсе бер менять итми. Вариантлар бар диләр. Менә 3 сәгатьле. Ну, ул 3 сәгатькә керә бит. Бездә бит татар балалары гына түгел, бездә урыс балалары да укый. Бу бөтен 3 сәгатьне без бирә алмыйбыз татар теленә генә. Бездә ә, менә быелдан 5 сыйныфта уже ана теле, рус теле керә. Безгә обязательном порядке әйттеләр аны. Икенче иностранный тел керә. Немецкий язык керә. Бездә английский, немецкий, татарский, русский. Бишенче класста булачак быел.